Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле җәмәгать, без инде янә әлеге көндәлек дуга тапшыруын дәвам итеп, бүген әлеге чираттагы дуга ул Расулыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламның кылган дугасы. Ул булай дип башлана: Аллаһумма гфирли вархамни валхиқни бир-рафиқил а'ла. Аллаһым, мине гафу ит, миңа мәрхәмәт ит һәм мине бөек юлдашка ирештер. Хәзер янә бер кат кабатлы бер җәмәгать. Аллаһумма гфирли вархамни валхиқни бир-рафиқил а'ла. Хөрмәтле җәмәгать, Расулыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хәдис шәрифендә әйтә: дуга ул мөэминнең коралы ди. Шуның өчен әйдәгез, иренмик. Нинди генә дуга булмасын, күрәсез, бу фақат бер генә юллык дуга. Шуңа күрә без инде шушы дугаларны ятлап, әлеге дугаларны тормышта куллансак, әлбәттә безнең тормышыбыз да яхшы булачак, безнең эшебез дә барып чыгачак, теләгән теләкләребез дә кабул булачак. Инде иң мөһиме җәмәгать, иренмәскә кирәк. Әлбәттә бигрәк тә хәзерге дөньяда дуга бик кирәк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.